Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасын башлыйбыз. Хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта. Бер кемдә, бер нәрсәдә онытылмый. Халык хәтере мәңгелек. Районыбызда хәтер һәм кайгы көне уздырылды. Сыйлы көнең сыер белән. Бу атнада сыер савучылар осталыкта көч сынашты. Халкыбызның милли бәйрәме Сабан туе якынлаша. Ел буе көтеп алган бу бәйрәмне күңелле һәм хәвеф-хәтәрсез уздырып җибәрү мөһим темаларның берсе. Бу атнада Сабан муниципаль район башлыгы Раис Миннеханов бу һәм башка мәсьәләләрне хәл итү буенча җитәкчеләр катнашында зур киңәшмә уздырды. 21 июльдә Саба муниципаль район башлыгы Раис Нургали улы Миннеханов рәислегендә район активы белән зур киңәшмә булып узды. Беренче итеп сүз башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Тахир Шәрәфиевка бирелде. Ул үзенең чыгышында 1 июль көнне булачак Сабан туен оештыру, аны күңелле итеп үткәрү турында күп кенә чараларны оештырудагы мәсьәләләргә тукталды. Оешма предприятиеләр үткәрә торган уеннар үз югарылыгында булырга тиеш. Бүләкләр дә күңелгә ошарлык булсын диде ул. Җәйге чорда укучыларны эшкә урнаштыру, авыл җирендә яшәүче ялгыз өлкән буын кешеләрен социаль хезмәткәрләр белән беркетү һәм башка мөһим һәм кичектергесез эшләр турында сөйләде. Республикада чиста яр турындагы акция быел 2 ай буе дәвам итәчәк. 1 июльдән 30 августка кадәр барачак чиста яр акциясе кысаларында сулыкларны, елга буйларын чүп-чарлардан чистартуга һәркем катнашырга тиеш. Инде ишетмәгән булсагыз, тагын бер яңалык. Сулыклар янына машиналар белән бару катгый тыела. Әгәр дә барасыз икән, машинаны 50 метр читтәрәк калдырырга тиеш буласыз. Бүгенге көндә кешеләр бигрәк тә кан басымыннан, инсульттан җәфаланалар. Моны ничек булдырмый калырга соң? Район үзәгендәге хәрәкәт медицина үзәге җитәкчесе Рафаэль Гайнетдинов чыгышы да бик үтемле булды. Җыелыш барышында Раис Нургалиевич залдан бирелгән сорауларга соңыннан җаваплар кайтарды. 22 июнь тарих битләренә илебез өчен иң кайгылы көннәрнең берсе булып язылган. Моннан 76 ел элек, 1941 елда Бөек Ватан сугышы башланган. 1418 көн дәвам иткән кан куйгыч бу фаҗига миллионлаган совет кешесенең гомерен өзә. Һәр елны 22 июнь матәм көне буларак билгеләнә. Безнең районда да бу датаны искә алдылар. Гөлназ Гатауллина әзерләгән сюжетка күз салыйк. 1941 елның 22 июнь таңы илебезгә әйтеп бетерә алмаслык олы кайгы алып килә. Немец илбасарлары олысын кешесен жәлләмичә ил өстенә бомба ташлый, утка тота, күпме халкын һәлак итә. Бу көннәрдән соң инде 76 ел узган. Яшь буын бу хакта тарих китапларыннан гына укып белсә дә, аның илебез халкына никадәр авырлык китергәнен күңеле белән аңлый. Ә инде ил күләм үтүче хәтер һәм кайгы көнен билгеләү соңгы елларда күңелләрне тибрәтүче гадәткә әверелде. Шуңа да Сабаның үзәк урамында билгесез солдат, илебез азатлыгы өчен шәһид киткән каһарманнар һәм тыл ветераннары истәлегенә куелган һәйкәлләр мәңгелек ут каршында матәм митинги елдан-ел күбрәк халыкны җыя. 76 ел элек безнең илебезгә каршы немец фашистларының икенче бөтен Бөек Ватан сугышы башланган көне, әлбәттә, мондагы күргәннәрне инде без ветераннардан һәр даим сөйләтәбез. Алар безнең хәтерләргә кирип кала, музейларда шулай алар белән чыгышларны без барлап барабыз. Бүгенгесе көнгә килгән вакытта быел без беренче тапкыр менә кичке сәгать 9-да шушы бөтен предприятие, организация, учреждениялар катнашында, ветераннар катнашында һәм балалар катнашында үткәрдек. Саба үзәгендә хәтер көне үзебезнең сугыш кырында ятып калган райондашларыбызны искә алу белән ул республикада бара торган хәтер шәме дигән акциядә без катнаштык һәм ул бик матур гына безнең килеп чыкты. Без моны бик дөрес эшләдек дип уйлыйм. Һәм шулай ук Шәмәрдән дә җиңү паркында шушындый ук акция узды һәм башка поселениеләрдә шулай ук һәр берсендә кайда безнең мемориаль комплекслар бар, һәйкәлләр бар, барысында да шушы акциядә без катнаштык. Бүгенгесе көнгә килгән вакытта инде дөрестән дә менә бүген шушы сугышның башланган көне без яңадан да шушы урыннарда сугышка китеп
шушында хәбәрсез югалган, ятып калган, исән кайткан кешеләрне дә искә алып китәрбез дип уйлыйм, чөнки бер генә гаилә дә, бер генә кеше дә шушы бөек ватан сугышында аның кайгы хәсрәте тимәгән бер генә кешедә, гаиләдә юк дип саныйбыз. Безнең инде сугышка районыбыздан Теләче районын санамыйча 7954 кеше киткән. Бу соңгы мәгълүматлар буенча шуның 58%, 5000-гә якын кеше кире әйләнеп кайтмаган. Теләче районының үзеннән яңадан 5000-дән артык кеше сугышка киткән. Менә ике районны кушып карасак, ул 14000-гә якын кеше бөек ватан сугышына киткән һәм шуның 60%-ка якыны безнең кире әйләнеп кайтмаган. Бу әлбәттә безнең илебез өчен бик зур югалту. Шуңа күрә biz монда өлкән буын вәкилләрен дә чакырдык, ветераннарын да чакырдык. Менә бу сугыш афәтләрен, аның безнең илебез өчен изге сугыш булганын без үсеп килүче буынга тапшырырга, аларга күрсәтергә тиешбез. Урта Саба авылында туып үскән Таһира апаның балача күңелендә сугыш авыр кичерешләр изен калдырган. Әтием Украина сугышына китте беренче. Украина сугышыннан соң кайткач, Сангирга җибәрделәр, булып кайткан. Үзем яшендә киткән, ел кайтмаган. Әтисенән исен күммәгән. Хәзер инде алар берсе дә юк. Менә мин шуның сугышка багаласы булсам да, иремдә 7 ел хезмәт иткән кеше, әтиемдә 2 сугышта булган кеше. Бу безнең өчен кайгылы, бик кайгылы көн инде. Менә монда итеп искә алгач тагын күңел була бит инде. Рәхмәт балалар, рәхмәт. Монда шулай итеп оештыручыларга безнең тамаклар тук инде сезләр бөтен. Ачлыкны бик күрдек, шерик бәрәңгә артыннан бик күп бирдек. Иң зур эшчеләр ик. Башта колхозда утындай урман кестек, аларга, аннары үзебез тартып алып кайттык, үзебезгә ягарга. Шушындый тормышта бик рәхәт, пенсиябыз бирәләр, бик рәхәт тамагыбыз тук, бик рәхәт тормышка чыкты. Рәхмәт ил башлыкларына. 22 июнь көнен хәтерлисезме 41 елның? 41 елны йөрмешен бик шәп хәтерлим. Безнең авылдан иң беренче минем әтием белән Әлфия дигән иптәш кызым бар иде, шулар киттеләр. Авылдан бөтен кеше азан әйтеп узатып калды шуларны. Иң беренче авылдан минем әтием Габдрахман, Әлфия Нигъмәт җанабый, икесенә киттеләр. Минем әтием кайтты сугыштан ранлы булып. Ранлы булып кайткач, яңадан Сослангерга җибәрделәр. Әлфиянең әтисе кайтмады. Менә алар өчен Әлфия дә зиратта инде. Аларга да дога кылам, алхамдулилlah. Матәм митингында катнашырга бу көнне җитәкчеләр, өлкән буын вәкилләре, укучы балалар күп килде. Бердәм Россия партиясе Саба җирле бүлекчәсе, Яшь гвардия активистлары да катнашты. Район үзәге китапханәсе митингка килүчеләрне сугыш темасын яктырткан, аның каһарманнары турында сөйләгән китаплар белән таныштырды. Саба туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре үзләрендә сакланучы бөек ватан сугышы экспонатларыннан оештырган күргәзмә исә бу көннең аеруча җан өшеткеч булуын тагын бер кат исбатлады. Аларда күпме кайгы һәм күз яшен. Без инде үзебезнең Саба туган як өйрәнү музееның экспонатларын халыкка күрсәтергә уйладык. Әйтәсе килә, музейга инде һәр даим кешеләр килеп тора, ләкин менә мондый саф һавага халыкка чыгу үзе бер икенче төрле метод дип атала. Бөек ватан сугышына багышланган безнең 500-гә якын экспонатыбыз бар. 40-тан артык солдат хатлары бар. Аларның һәрберсен без саклыйбыз. Бөтенесен ачыктан куя алмыйбыз. Һәм иң кадерле бер экспонатларыбызның берсе Кызыл байрак газетасы подшивкасы саклана Калининград фронтының 1942-43 елларыныкы. Анда инде ничек сугыш барган, нинди фронтлар алынган, үйләргә хатлар, нинди bütün сугыш яңалыкларын укый алабыз. Әйтәсе килә, безнең Сабалар турында да заметкалар бар анда. Матәм митинги барышында кайгылы көй яңгырап торды. Левитанның сугыш башлануы турындагы шомлы, әмма җиңүгә ышанычлы сүзләре яңгырады. Хәтер көненә килгән һәркем аны зур тетрәнү белән тыңлады. Аннан соң сезне җитәкчеләр алды. Хәтер саклау иң мөһим әйберләрнең берседер дип мин уйлыйм. Балаларыбыз белән бергә булып, хөрмәтле ветераннарыбызны һәр вакытта да кадерләп, хөрмәтләп, аларның мәнфәгатьләрен башкарып тора алсак, безнең хәтеребез дәвам итәр иде, алдагы буыннарга бирелер иде. Бүгенге якты шушындай кояшлы тыныч күгебез, ветераннарыбыз, сугыш кырларында ятып калганнары, монда куйган хезмәт куйган ветераннарыбызның зур өлеше, алар безгә
шушы тормышны бүләк иткәннәр. Бүген сугышлар булмасын иде, әмма ләкин без барыбыз да шушы сугышта катнашкан ветераннарыбыз кебек үк үзебезнең хезмәт орыннарыбызда, укучыларыбыз үзләренең укуларында, үзләрен тормышка әзерләүдә хезмәтебезне куеп, безгә йөкләнгән бурычны акласак иде, безгә яулап алып берилгән тынычлыкның, шушы тыныч тормышның кадерен белеп яшәсәк иде. Иле турында уйлап ут астына кергән каһарманнарны 1 минут тын калып искә алдылар. Шөкер, сабыйларыбызның бүген күге аяз һәм каһарманлык кылган әби бабаларыбыз турында булган шигырь җырлар аша алар илләренең чын патриотлары булып үсә. Я на сети недавно живу, и историю знаю по книжкам, но зато про большую войну я живые рассказы слышу. Есть хороший один человек, он мне всегда говорит правду. И в душе остается след, остается со мной мой прадед. Ахырдан хәтер көненә килүчеләр герой якташларыбыз һәйкәленә чәчәкләр салды. Күңелләрдә бер генә теләк: сугышлар кабатланмасын, күкләребез аяз булсын, халкыбыз тыныч яшәсен. Илебезгә кайгы китергән сугыш башланган көннең алдагы кичендә районыбыз күләмендә һәм Сабаның үзендә илебез буйлап узучы хәтер шәме акциясе дә үтте. Якташ солдатларыбыз һәйкәле янына аларның истәлеген яктыртучы шәмнәр тотып, бу кичтә күп райондашыбыз килде. Алар рухына күңелләреннән рәхмәт сүзләре җиткерде. Халык алдында сүз алып сөйләгән башкарма комитет җитәкчесе Равил Гасимов без мәңге тынычлык өчен көрәшкән геройларыбыз хәтерен онытмаска тиеш диде. Хөрмәтле якташлар, райондашлар, бик күркәм күренеш менә җыйналдык барыбызда Бөек Ватан сугышының башланган көнен билгеләп, искә алып үтәргә. Инде быел бу дәһшәтле сугышта җиңү яулаганга 72 ел үткәнне билгеләп уссак та, беркемнең дә хәтерендә, бигрәк тә өлкән буыннарның хәтереннән чыкмый торгандыр аларның сугыш кырларында ятып калган уллары, кызлары, туганнары истәлеге. Безгә шушы тыныч тормышта яшәү мөмкинлеге биргәннәрне хәтеребездә саклар өчен шушылай итеп җыйналып, яшь буынга шушы сугышта һәлак булып калган, сугыштан яраланып кайтып, анда алган яралардан кайткач вафат булган якташларыбыз, туганнарыбыз, әби бабаларыбызны искә алуның кирәклеген, бүгенге матур тормышның кадерен белеп яшәргә кирәклеген аңлау өчен шушындый чаралар уздыру әлбәттә бик мөһимдер. Һәр кемнең кулындагы шушы шәм сугыш кырында безгә шушы бәхетле көннәрне яулап алып биргән якташларыбыз, туганнарыбыз, әби бабаларыбыз, әти әниләребез истәлегенә яна торган мәңгелек утның бер ялкыны булып өстәлеп, һәр кайсыбызга хәтеребездә аларны озак елларга сакларга һәм киләчәк яшь буынга тапшырырга этәргеч булсын иде. Хәтер шәме акциясында катнашучылары бу кичтә сугыш афәтен чагылдырган шигырь, җырлар тыңлады. Соңыннан ялкынланып янучы шәмнәр һәйкәлгә куелды. Әйтерсең лә алар күптән инде җир куенында булган, әмма кылган изге гамәлләре белән мәңге исән булган герой солдатларның рухын саклый. Тыныч йоклагыз, сезнең хәтер безнең күңелдән җуелмас. июнь көнне Шутсу авыл хуҗалыгы предприятиесендә Соба районы сыер савучыларының ярышы уздырылды. Бирегә район хуҗалыкларының иң уңган саумычлары көч сынашырга җыйналды. Тулырак Гөлшат Галиякбаров әзерләгән сюжетта. Һөнәри осталык бәйгесенә районның төрле хуҗалыкларыннан 26 сыер савышы килгән иде. Алар сорауларга җавап биреп, теоретик белемнәрен дә сынадылар. Сау аппаратларын вакытка сүтеп җыйдылар. Сыер савып күрсәтү бәйгесендә үттеләр. Берничә ел бәйге былай зурлап үткәрелмәгән иде. Ләкин сыер савучылар мондый бәйгедә теләп катнашалар һәм үзләренең бөтен осталыкларын күрсәтергә тырышалар. Бер үк вакытта алар тәҗрибәдә уртаклашалар. Бәйгедә катнашучылар Саба районы башлыгы Рәис Минныканов белән очраштылар.
Район ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин үз чыгышында бүгенге көндә район буенча бер сыерга уртача 21,7 килограмм сөт савып алынуын әйтеп үтте. Ә сыер савучылар ярышын булай зурлап үткәрү аны тагын да югарырак дәрәҗәгә күтәрә ди ул. Бұл сиыр саучылар ярышы біздің соңғы елларда район хуҗалыклары базасында мына үткәрелде. Районга чакырып, бүтін сыер саучыларын чакырып, җиңүчеләрне чакырып үткәрелмәде берничә елда. 2 елларда белгәнегезчә ул бик күбрәк масштабта зур итеп үткәрелә иде. Быелгы елда без шушы элеккеге еллар традицияларын исәпкә алып, киңәйтелгән формада үткәрәбез сыер саучылар ярышын. Бу Түбән Шатсу хуҗалыгының Түбән Шатсу фермасында бүген көндә без үткәрәбез. Һәрбер хуҗалыктан вәкил килде һәм алар белән бер завет белгеч, алар белән берлектә һәрбер хуҗалыктан менә шуның тәртиптә сыер саучыларның профессиональ осталыкларын без ярыш үткәреп бәялибез. Һәм инде район күләмендә җиңеп чыккан сыер саучы барачак республика ярышларына. Шуннан да бу сыер саучылар ярышы үз ичен ала сорауларның теоретик өлешендә һәм практик өлешендә. Теоретик өлешендә без бөтен сөтнең сыйфаты буенча, терлек азыгы буенча, сыерларның продуктлыгы буенча монда күп кырлы сораулар, 20-дән артык сорау һәм анда җаваплар куелган, шуңа дөрес җавап бирергә кирәк. Бу инде стандарт республикаларда шундыйрак формада ул ярышлар уза, шуңа күрә без шулайрак итеп программаны төзедек. Практик өлеше буенча бу сыер сау аппаратлары, алар инде нигездә бер төрле принциплары билгеле роботларда, я булмаса сөт үткәргечтә, я булмаса вакуум басауганда алар күпмедер аерылалар. Шуңа да карамастан төп принциплары бер булганлыктан, шушы сыер саучыларның бу механизмнар белән, бу җиһазлар белән дип әйтик, дөрес итеп эшләү дәрәҗәсе шушында без сыныйбыз. Һәм практик өлешендә аппаратны сүтеп җыю ул вакытка һәм дөрес итеп аны эшләү тәртипләре комиссия тарафыннан билгеләнә. Хәзерге вакытта иң җаваплы шыр терлек азыгы әзерләү бара диде җитәкче үз чыгышында. Сыерның сөте 60-70% кадәр терлек азыгының сыйфатлы һәм тиешле күләмдә булуына бәйле. Шуң айдан мен әйтеп китәсем килә. Менә без быелгы елда инде хәзер июньнең 20-се, 21-е әле терлек азыгы бүтән еллар белән чагыштырганда бүген көндә терлек азыгына соңгарак керештек. Ни өчен соңгарак керештек? Чөнки табигатьчылар быелгы көндә язның җәйгенең килешен күреп торасыз. Салкынча һәм узакка сузылып килде. Шул сәбәпле үсемлекләр дә әле безнең әкрен үсте. Хәзер инде менә алар тиешле фазага җиттеләр. Терлек азыгы культураларының күп еллык үләннең беренче чабылышы, беренче укасы, һәр шушы үләннәрне җыеп, синажга, пешәнгә әзерләү һәм төрөкләп, синаж әзерләү башланды хуҗалыкларда. Районның ветеринария хезмәте һәм авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләренең һөнәри белем таләп иткән сорауларына җавап биргәч, сау аппаратларын вакытка җыю бәйгесе башланып китте. Иң беренче булып бу сынауны игенчедән Айсылу Галимова үтте. Ул үз эшенең остасы, малны яхшылап тәрбияләргә кирәк. Ул янына килү белән барсында үзе сиздерә ди. Өйләрендә дә сыер сау аппараты булгач, бу бәйгене үтү аңа кыен булмады. Безнең өйдә тоже аппарат. Савап сыерларны инде сүтүп җыябыз инде атнага бер мәртәбә сүтүп җыябыз бит аппаратларны. Санитарникым бар инде, фермада дагы өйдәгән шул постоянно җыеп барабыз сүтүп аппаратларны. Эш ордырмы юк. Яратып эшләсәң эш ордырмый. Нурфия Нуретдинова 10 ел сыер саучы булып эшли. Хезмәттәше Мөршидә Кәшипова белән 300-гә якын сыер савалар. Заманча технологиялар хезмәтләрен бик нык җиңеләйткән. Шу яңа комплекс төзелгәч инде теге шилек кигән теләк күтәрәсе юк инде. Вә оннар ташлыйсы юк. Шуның белән вә аппараткана хәзер битәсен эшләп итәбез инде. Көн сайын эшләгән эш булса да инде судья каршында каушата инде. Иске фирмада эшләгәндә шушы аппаратлар инде. Хәзергесе яңасы инде. Мондый түгел. Иске фирмада эшләгән шу аппаратлар белән юайдык, сүтәйдек, шулай итеп җыйык. Сыер сау өлкәсе дә һаман камилләшә бара. Шәхси хуҗалыклар да сау аппаратлары сатып ала. Бәйгегә килгән сыер саучы да үз һөнәренең остасы булырга тиеш. Шытсу авыл хуҗалыгы предприятиесеннән Гөлнара Галимуллина өчен бу эшләрне башкару бик җиңел. Дөрес, каушата ди ул. Ләкин моңа кадәр республика бәйгеләрендә дә катнашканы булган Гөлнара ханым барлык биремнәрне дә уңышлы үтте. 27 ел бер урында фермада эшләүдә һөнәри осталыкны арттыра дип саный ул. Мен үзем республиканскийга йөргәч бугай үтмим. 3 ел республиканскийга бардым. 5-6 тапкыр микән Сабада булдым.
Yarışta. Alar şitin түгел, алар просто менә үзен каушата. Шитинлегә бернинди шитинлеге дә юк. Каушата. Бәйгенең хөкемдарлары күзеннән бер генә кимчелек тә читтә калмады. Катнашучыларга урыннар билгеләү зур җаваплылык таләп итте, ди хөкемдар. Җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең мал табибы Айрат Шакиров. Бүгенге көндә беренче, икенче этапларны теория һәм сау аппаратына хуҗалыктагы терлекчеләр әзер килгән дип әйтәсе килә минем. Теорияга караганда да күбесенчә җавап 20 сорауның да күбесенчә бик түгел җавап биргәннәр. Икенче аппарат җыюга иткәндә инде бик тиз уста җыючылар булды арасында. Тәртип белән оешкан, менә бөтен технологиясын дип әйтергә инде сау сүтү һәм җыю процессларын дөрес алып баручылар булды арада. Менә 3нче этапка килдек. 3нче этапта инде без шушы сау процессына игътибар итәбез. Монда әйтергә кирәк, күбесе монларның хуҗалыкларда тәҗрибәле сыер савучылар инде, бар араларында яшьләр дә, но район буенча күбесенчә тәҗрибәле сыер савучылар безнең. Быелгы район сыер савучылары арасында үткән бәйге нәтиҗәләренә килсәк, беренче урында Кибәшедән Гөлсинә Фазылова, икенчедә Мишәннән Рәзилә Мөбәрәкшина, өченчедә Шытсудан Гөлнара Галимуллина һәм Әнисә Рәхимуллина. Узган атна районыбызда Татарстан Республикасы Пенсия фонды идарәсе хезмәткәрләренең 8нче спартакиадасы үтте. Соба спорт комплексына республикабызның 10 районыннан иң көчле 7 спортны үз итүчеләр генә җыелган иде. Спартакиаданың ачылышында мәртәбәле кунаклар Россия Пенсия фондының Татарстан Республикасындагы җитәкчесе урынбасары Осия Валиуллина, район башкарма комитеты җитәкчесе Рауль Гасымов һәм башка рәсми затлар катнашты. Рауль Мубаракович үз чыгышында спартакиадада катнашучыларны сәламләп, без килгән кунакларга һәрвакыт шат, барыгызга да уңышлар телибез дип белдерде. Мы, как всегда, любым гостям рады приветствовать, особенно участников спортивных мероприятий, потому что, наверное, все знаете, что Сабинский район является одним из ведущих в республике, возможно, среди сельских районов, а возможно и в целом по республике по развитию спорта. Более 35 видов спорта культивируется в районе, очень много спортивных сооружений, очень много проводится мероприятий, как спортивных, так и неспортивных, культурных и других. Мы сегодня встречаем у себя и принимаем в гостях команды северных районов Пенсионного фонда республики по республике Татарстан. Надеемся, что вам у нас понравится. Мы очень рады, что Кукмар чем-то в этом году решил передать нам право организаторов соревнований. Очень надеемся, что вместе с правом проведения соревнований нам передастся и вирус победы в этих соревнованиях. Если только очень сильное и излишнее гостеприимство сабинцев даст вам возможность выиграть сегодняшний турнир. Если победите вы, то это примите насчет нашего гостеприимства очень сильно. Разрешите мне от имени и по поручению Эдуарда Фасовича, нашего управляющего, приветствовать вас сегодня на зональных соревнованиях. Нам с вами побеждать положено по статусу, потому что мы лидерское отделение много лет в Российской Федерации. Мы сегодня соревнуемся и между собой по основным показателям нашей основной работы. А сегодня мы посоревнуемся в тех спортивных мероприятиях, потому что в здоровом теле здоровый дух. И мне хочется пожелать вам, чтобы вот эти соревнования, они положили как бы начало ежедневному занятию каждому в коллективе каким-то видом спорта. Потому что необходимо для того, чтобы нашу многогранную, как уже было сказано, да, и непростую работу осилить и осилить ее хорошо, необходимо недюжинное здоровье. И я думаю, что сегодня побежденных не будет. Прежде всего, каждый из вас сегодня победит самого себя. А это всегда главное.
Поэтому хочу пожелать вам, чтобы на эти соревнования прошли у нас интересно. В соревнованиях в этих не было побежденных победителей, потому что мы боремся за здоровый дух, здоровом теле. Успехов каждому из вас! 120 катнашучы бадминтон, волейбол, өстәл теннисы, йөзү, мини-футбол, гер күтәрүдә үзара көч сынашып, алдыңгы булырга тырышты. Сабабызның спорт объектлары бу көнне гөрләп торды. Без бу ярышларны беренче тапкыр үткәрәбез. Безгә, үзебезгә дә кызык дип әйтергә кирәк бу ярышларны үткәрергә. Безнең монда спорт оешмаларыннан судьялар эшләячәк көн дәверендә. Без инде үзебезнең тарафтан ышандырып каласы килә. Ярышлар кискен, мотор, шундай духта үтер дип, судьялар инде судьялар тарафыннан гадел хөкем булар дип әйтәсе килә инде. Бүгенге көндә безнең районда шушы спорт төрләрендә ярышлар үткәрергә мөмкинлекләр 100% бар дип әйтергә кирәк инде. Бәлки инде организаторлар шуңа да безнең районга тукталганнардыр. Башка елларда бу Кукмара районында да үткән, ялгышмасам Балтач районында да үткән. Аларның инде шундай принципта бар дип аңлыйбыз. Бер районда гөл булмасын дигән. Шуңа күрә районнан районга күчеп йөриләр. Быел инде 2017 елда Саба районы территориясында бу районнар ярышлар үтә. Бездә инде ярышлар үткәрергә барлык мөмкинлекләр дә тудырылган дип әйтәсе килә. Спорт корылмалары бар безнең современный, йөзү бассейны, бадминтон уйнарлары, площадкалар һәм башкасы. Спортчыларның хәзерлеге яхшы икәнлеге чиктән караганда да сизелеп тора. Максатлары үз районын, үз коллективын җиңүче итү иде. Балтачтан килгән Фирдания Хакимова да әлбәттә җиңү артыннан килдек ди. Без килдек Балтач районыннан, 10 кеше булып килдек. Biz приехали за победой. Мы приехали из Стрельцов, пенсионный фонд, участвовать в этом замечательном мероприятии. На победу рассчитываем, будем стараться. Пенсия фонды хезмәткәрләренең мондый спартакиадасы безнең районда беренче тапкыр булса да оешкан төстә узды. Килгән спортчылар бездәге спорт объектларына соклануын белдерде. Нәтиҗәләргә килгәндә беренче урында безнең Соба районы командасы, икенчедә Кукмараллар, өченче урынны Мамадыш белән Алабуга шәһәрләре бүлеште. Финал уеннары июль аенда Буа шәһәрендә булачак. Спортчыларга яңа җиңүләр телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, быел Ураза гаете 25 июньгә туры килә. Изге Рамазан аен тамамлаучы Ураза бәйрәме иманны ныгыту, яңа рухи паклыкка ирешү һәм ахлаки камилләшү шатлыгы алып килә. Бу көнне барлык мәчетләрдә бәйрәм намазлары укылачак. Соба Җәмигъ мәчетенә мусульман кардәшләребез төнге 2:30 минутта иртәнге фарыз намазга җыела. Аннан соң Коръән һәм бәйрәм вәгазы тыңлау була. Гает намазы кыяр чыгып ярты сәгать узгач 3:30 минутта башланачак. Собада гаеттән соң мәчет артындагы бакчада бәйрәм ризыгы пылаудан авыз итү оештырыла. Ураза бәйрәме якты өметләр, күңелләребезгә бәхет һәм мәрхәмәт нуры өстәсен. Һәр кайсыбызга җан җылысы, шатлык һәм муллык бүләк итсен. Дөньяларыбызга тынычлык, барыбызга да исәнлек, саулык һәм бәрәкәт телибез. Атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең каналда калыгыз.